Bismillahirrahmanirrahim. Татар җәмәгатьчелеге шагыйрьнең каберенә бүген чәчәкләр алып килде. Рухын дога кылдылар. Баягына барсаң да, сорыйсың, кайдан килдең? Без инде бик акланып тормыйбыз. Тукай ягыннан. Шундук таныйлар, Тукайлы халык bir кашанда югалмас дип уйлыйм мин, бетмәс дип уйлыйм безнең халык. Чөнки нинди генә эшкә тотынсак та, каләм әһелләре бигрәк тә инде без барбер Тукайга таянабыз. Шаккатмалы шигырьләре бүгенге көндә дә актуаль, җырлана, сөйләнә. Шуңа күрә Тукайга башлыймыйчы мөмкин түгел. Бүген аның шигырьләрен һәм аңа багышлап язылган шигырьләрне укыдылар. И нәфсе мөтмәиннәм, бар юнәл, кит тәңреңә. Белгәнебезчә, Габдулла Тукайның иң зур мәхәббәте ул Зәйтүнә Мәвлүдова. Ул аның турында бик күп шигырьләр, поэмалар иҗат итә һәм шунысы игътибарга лаек. Габдулла Тукайның кабереннән ерак түгел генә Зәйтүнә Мәвлүдова кабере дә табылган. Allah bilsə biz ana kиләчәктә дә зиярат итүдән туктамабыз. Менә монда бераз эшләр дә бар. Чөнки аның варислары юк. Biz инде менә аның варисы булырга әзер. Быел Тукайның вафатына 108 ел. Еллар уза, аның шигырьләре һаман да яшьләрне яңа иҗатка илһамландыра. Бүген Казанның Тукай музеенда яшь рәссамнарның күргәзмәсе ачылды. Айзат Минхаҗи Казанда туып үскән. Хәзер Төркиядә яши. Картиналар аша кем син исәнме, син әзерме дигән сорауларга җавап эзли. Кайны менә шулай ук шундый ук милли мәсьәләләр борчыган бит инде, шундый ук сораулар борчыган. Шәхси сорауларда инде, гомуми сорауларда һәм менә миндә ничектер шундыйрак сораулар куям, һәм менә шундый бәйләнеш. Безгә яшьләрнең Тукай иҗатына мөрәҗәгать итү факты үзе дә әһәмиятле һәм аларның ничек мөрәҗәгать итәләр, нинди шигырьләрен, нинди әсәрләрен күбрәк үзләренә якын итәләр һәм алар өчен шул безгә таныш булган Шурайли белән Суанасы гөрәй мәсәлән, ул алар өчен нәрсә? Хәзерге сәламәтлекне саклау министрлыгы урынында элек Клячкин исемендәге хастаханә булган. Тукай гомеренең соңгы 36 көне нәкъ менә биредә үтә. Әлеге истәлекләр Григорий Клячкин исеме белән бәйле. Тукай белән бәйле әлеге вакыйгалар тулысынча өйрәнелмәгән. Бу истәлекләрне Казан медицина академиясе доценты Марина Подольская барлый. Хастаханә кагыйдәләре буенча йогышлы авыруларны монда урнаштырырга ярамаса да, Григорий Клячкин бар җаваплылыкны үз өстенә алып, Тукайны палатага сала. Аны бушлай дәвалый. Шагыйрь биредә әсәрләр иҗат итүен, мөхәррирлек эшен дәвам итә. Мне удалось найти. Мин Тукайның дуслары белән төшкән фотосурәтен таптым. Аны шагыйрьнең үләренә бер көн кала төшерәләр. Барлык материалларда һәм китапларда аның үзе генә төшкән сурәте кулланыла, ләкин чынлыкта ул дуслары белән була. Ул вакытта Тукайның үлеме сәүдәгәрләр өчен отышлы була. Шуңа сурәте белән акча эшләү өчен дусларын кисеп алганнар. Соңгы юлга да аны шушыннан озаталар. Ул көнне мәрәсимгә кушылучылар Казан буйлап берничә чакрымга сузыла. Тукай вафат булган көнне мәдрәсәләр эшләми, фабрикалар туктый. Газет редакцияләре исә бер атна дәвамында кайгы телеграммаларын бастыра. Бер гасырдан соң да ул үз халкы күңелендә яши. Чулпан Касымова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.